Менә инде бу безнең ишек алды. Ишек алды бердә үзгәрмәсе дисәм, монда инде әлбәттә менә агачлар үзгәрә, гөлләр үзгәрә, әмма дә ләкин аның күләме, аның менә шулай матур итеп безне каршы алуы, аның күңел җылысы әле һаман да миндә. Чөнки бу капкадан нинди генә шәхесләр килеп кермәде. Кемнәр генә килеп кермәде шушы нигезгә. Менә бу 61нче елны, 1961 елны салынган өйнең янында торабыз хәзер. Сез инде күреп торасыз, монда бик күп әйбер үзгәрде. Элек монда мәсәлән килеп кергәч тә каршыда була торган иде лапас. Лапас дигән әйбер сезнең бик күбегезгә таныштыр инде. Лапас һәрбер авылда, һәрбер йортта бар иде, чөнки лапаста мал-туар. Лапаста печәнлек, лапаста тавык чебеш абзары, аннан соң кичкенә генә келәт була торган. Ул келәттә инде саклана уен кораллары, ул келәттә саклана эш кораллары, ул келәттә саклана ашлык. Менә шушындый әмма дә ләкин еллар үтү белән булар бөтенесе акрын гына юкка чыкты дип әйтә алмыйм. Үзгәрделәр. Чөнки хәзер лапас юк, лапасның кирәге юк. Сыер асрамыйбыз, печән әзерләмибез. Ә мин бик күп яр аша үттем. Сыерны да асрадык без, печәнде әзерләдек без. Кукуруз басуыннан без печәндә җыеп җирдек. Аннан соң алай гына утын әзерләү дигән әйбер безнең менә урта бирәсе авылы тирәләрендә ул бик зур проблема иде. Чөнки урманнар якын тирәдә юк, утынны каяндыр алып кайтырга кирәк. Аны менә шушы ишек алдында берәр машина утын җаратырган идем мин. Абыйларым белән узыша. Мин яшерәк, аларга хаталарында җәһәтрәк эшли торган идем. Алар сокланалар. Нишләп син шундый? Ә мин шушындай. Мин әлегә кадәр шулай булып калам. Әгәр дә кемгә утын ярырга кирәк, әгәр дә утыныгыз бар икән, киләм ярып бирәм. Бер нинди сүз дә әйтмичә. Кайтып керәм, капканы ачам, капка шулай ачык кала. Мин кайтканымдан да белсеннәр дип, чөнки безнең авылда тагын бер гадәт бар, өйдә кеше бар икән, капка ачык. Аннан кем теле шул керә ала. Аннан соң инде мин киләм бу ишегем янына, аны ачам. Менә ишекне ачтым. Хәзер бит җил заманасы, бик куркыныч. Ул шак-шын утырмасын өчен мин шушы ишекне ясаганнан соң, веранданы ясаганнан соң шундый бер яңалык уйлап чыктым. Менә сезнең һәрберегездә шушындый чаңгы таяклары бардыр. Элек менә анында тишеге дә бар. Чаңгы таягы аны белән чаңгыда җөридер. Хәзер инде чаңгылары кая киткәндер, аның таяклары кая киткәндер. Әмма шушы таякны бик җайлы гына итеп кулланырга булдым мин менә ишекне. Менә мин шушында бер торба куйдым. Аңа шушы чаңгы таягын шалт итеп керәм дә, минем бер нинди проблема юк. Ишек рәхәтләнеп утыра. Ул миңа рәхмәтле, чөнки мин аны бәйләп куймадым. Ул үзенең шушы кичкенә генә амплитудасында чайпалып утыра. Менә әгәр дә кирәк булса, мине чакырырсыз, мин сезгә моны эшләп бирәм. Әмма чаңгы таякларыгыз булсын.